Но көбісі әйттейінде ол 2 айсызда, 3 айсызда түзелмейді деп мен тілеші больницасында шөші барлық врачларға, хирургларға, глав врачларына, барлық нелерге, медсестраларға рәхмәтімді жеткересім келеді. Чөнки аларның тырышлыгы белән генә бүгін мен шушы сәхнәдә, минем Аллаһка шөкер, бүтін җиремдә төзәлеп бетте диярлек 98% инде 95%. Шуңа күрә, үзебезнең тырышлык Регина Гареева бастыра менә 2 атна-буе көн сайын мине сутками карап, шуңа күрә монда врачларның күп тырышлыгы инде. Көненә 11 банки система, 7-8 укол, ул иртәнге 6-тан башланадыр. Но авыр булды, җиңел булмады. Аларга да бик зур рәхмәт тамашачыларыма, чөнки звоноклар, әле ул комментарийсы бер, көне төн шалтырату, директ булды, анда меңләгән смс үзләренең кемнәр пешкән рецептларын ниләр. Һәм шулай да без бер апаның кайсыраны икән белмим. Ул көн саен иртәгә 7-дә шалтыратадыр. Төнгә мин йоклаганчы хәбәрдә торадыр. Шушы рецепт белән мин терелеп чыктым. Рецепты? Шушы апайның рецепты белән. Монда врачлар инде һәм калганы менә шушы мазь белән ул апа әйткән кемнәргә соңрак әйтермен инде мазь ничек эшләдек. Кичә бер мероприятие бүген татар җырында. Шулай да менә бүген суык диде. Может сизелгән, сизелмәгәндер инде. Берсе бетә, икенчесе чыга, вируслар йөри бит. Тавышлар утыранчыктыр. Тавыш бетә менә кисәк кенә. Тамаклар кызыл, ну шулай да тере тавыш, тере музыкантлар. Это самое главное, где были тамашачы ягында да, һәм инде артистның үзе эшендәге.